Исәмсез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ә бездә бүген кунакта бик популяр автор башкаручы Эльмира Нәгыймова булыр. Юл буенда сары роза, кызганмыйча тапталган, кемнең икәне шул кадерле, мәхәббәте тапланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сәлам, Эльмира. Сәлам, Лилия. Һәр вакыттагыча балкып торасың син. Һәм синең шул балкып торуыңа тагын да елмаю өстәр өчен сиңа әлеге чәчкә бәйләмен бүләк итәсе килә. Шуннан да бу теге бердән-бер интервью кая чәчкә бүләк итә. Рәхмәт бик зур. Тотып кына карыйм әле, пожалуйста. Живой, нормально. Син чәчкәләрне күп аласың, син чәчәк биргәнгә исең китмидер. Ну, сәхнәдә инде әлбәттә гел бүләк итәләр. Инде хәзер ияләшкән ул әйбергә, әмма дә ләкин теге үзебезнең дуслар, якын кешеләр бүләк итсә, ул ничектер башкача. Башкача. Менә бүләкләр арасында нинди бүләкләр гадәттә бирәләр? Чәчәкләр яңашыла. Менә кичә генә концерт булды. Хәзер перечислять итеп китәм. Теге гел фотомны ясыйлар инде, портрет, аннары конфет, кофелар, шәйләр. Кичә бер кыз татуировка хәтта ясаган кулына. Сез безгә автограф калдырганыгыз ди һәм ярат мине дип яздым инде мин. Минем җырым бар, үзем язган ярат минем. Һәм ул инде әлбәттә үзенең кулына теге ярат мине дип бастырган. Шуһатлык теге поклонница менә карагыз дигән ясадым ди шундый татуировка. Кичә концертта булдымы мин синең? Әйе, сөйләп китәле. Миңа ошады инде, син бит беләсең, мин шундый теге үзе язып җырлаган кешеләрне бигрәк тә яратам. Беләсеңме, мине нәрсә сөендердеме? Залда шундый күп яшь тамашачы. Менә синең белән минем аудиториям 35+ аудитория. Һәм алар рәхәтләнеп кычкырып татарча сөйләшә, татарча кушылып җырлый. Һәм миңа менә моны күрү шуның катлык рәхәт булды. Һәм аннан соң синең бер поклонницаң бар име? Фанатың дип әйтим инде. Ул кичә дә бар иде, ул чыкты да елый. Ник елый әле безгә? Белмим шул. Ул бит инде беренче концерт кына еламый. Шулаймы? Беренче концертка килгәндә чыктым, нәк ялынмагыз дигән җырга. Һәм җылый туктата гына алмыйм. Миңа бик жалко булды аны. Мин әйтәм, шушы җырны җырлагач, димәк, дигән бар бит ялынмагыз сөймим дигән. Димәк, бу кеше кемнедер ярата һәм ул аны ответ бирми дип уйлаган идем. Мин концертта әйткәнем, концерттан соң миңа гримерка керәле дип, без аның белән аннары очраштык фотосессияда һәм ул әйтәм, ни өчен җылыйсың, нәрсәдер булдымы әллә синең? Шундый матур кыз әле үзе. Ошак кебек. Юк ди, просто сезне күрдем дә, менә шулай җылыйсым килде. Шундый дулкын килгән инде. Менә ул минем шундый фанаткам икән, менә мине күрде җылый. Бу елы да нәкъ шушы җырга чыкты. Һәм шулай җырларга тотынды. Мин инде аны хәзер шундый теге аңлап кабул итәсең. Яратам ул кызны, белмим мин, шундый күңелемә керде, аны менә мин аны концертларда көтәчәкмен хәзер ул кызны, чөнки күңелемә якын килде ул. Теге эмоциялар белән шундый карый, шундый күзләре яшьли. Димәк, менә миңа бер карасам бик приятный инде мине шулай шулай яратып, минем иҗатымны яратып, мине шулай күрү белән шундый эмоциялар чыгаргач кешедә, ул бит бәхетсезлектән еламый, ул бәхеттән елыйм мин дип әйтте ул миңа. Шуңа күрә миңа шундый тегем. Неужели мин шундый инде дип уйлап куйдым. Син ярат мине, туктамыйча яңгыр карымы тәрәс артында. Давылларда кышып, җылыты мине җандагы саф хисләр хакына. Син ярат мине, туктамыйча яңгыр карымы тәрәс артында. Давылларда кышып, җылыты мине җандагы саф хисләр хакына.
Эльмира үзе еш елыймы? Елак мен вообще. Елак. Елак. Нәрсә елата аласың? Мен вообще нишке күңелне на самом деле. Теге тыштан шундый гына. Аңлашыла инде, син шундый хитлар яза алмас идең. Миңа калса әйе. Чөнки җыр язучы кеше ул бик нишке күңелле була. Ул бит күңелдән чыккан җырлар, шуңа күрә җылы. Ургап, айкап, бүтән барлыгын алып. Мин бик күрсәтергә яратмыйм. Кашып җылыйм мин. Нәрсә елата алам менә Эльмира син? Нәрсә елата алам? Якын кешем менә берәр авыр сүз әйтеп куйса, менә кинәт кенә уйламыйча әйтсә, минем сыра тыер тыгыла. Аннары мин хәтта менә бүген даже иртән еладым. Мин бүген концерттан соң лентаны карыйсым бит, сторисларны карыйсым бит, инде һаманда күпме отметкалар, күпме ничек язалар, матур язалар, җырлыйлар, бийләр. Мин аны карап, минем күңелем шугатлык тулды сөенечтән. Шундый җыладым, бәхеттән еладым. Аллага шөкер дип, минем иҗатымны шулай, минем иҗат иткән җырларым шулай халыкны елата да ала, җырлата да ала икән. Димәк, мин дөрес юлда дип, шул бәхеттән еладым инде. Шуңа күрә. Менә артист тормышымы ул бәхеттән генә елау түгел, ул бик узын юллар да бит инде, абынулар да, килеп чыкмаулар да, гастроль турлары да. Мин беләм, синең гастроль турларынан бик сагынып көтүче кешеләр бар. Алар нәрсә эшли син гастрольдә вакыттагы? Мен аларны сагынудан да күз яшьләре киләдер инде әнигә. Ой, ансы инде бу елның түгел, былтыр сентябрь, октябрь, ноябрь айлары мин өчен бик авыр булды, авыр ел булды. 15 концерт, чыгып киттек 15 концертка. Һәм беренчедән теге үстемдә зур йөк, команда, концерт кую, хәтта үзем рульда йөрим. Мин даже кеше утыртсам да мин тынычлана алмыйм, мин һаман контроль, мин һаман кычкырып, акырып кына дип кенә. Шунда да шуңа күрә минем ничектер ял итү булмады. Аннары инде әлбәттә 15 көн буе балаларны күрмәү, Алла, мин беләсем. Яни кеше өчен. Юк, мин декабрьдә соңгы концертны 14 концертны куйдык, 15-сен мин просто отменять иттем. Чөнки мин чыга алмадың инде. Менә мине все выжили. Отменять иттем. Халык нитеп калды инде, зарланып калды, мәдәләки минем балалар янына кайтып. Мин белдем, что минем бер көн бар. Если мин отменять итмәсәм, минем аннары тагын Казаннарга китеп башка эшләрем, концертларым, банкетларым иде. Мин әйтәм, не смогу просто. Миңа кирәк балалар янында бер көн булса да, аларны кочаклап, аларны иснәп, алар белән ял итеп, энергия җыеп кына китә алам дип, шундый фикергә килдем. Балаларым бәхет гөлләрем, балаларым бәхет гөлләрем, яратады сезне сабыйларым, бәгырьләрнең татлы җимешләре, көндә сезгә көндә дуга кылам, булыгыз сез бары бәхетле. Шушы концертлардан соң хәзер инде 15 концерт алмыйм, чөнки мин аңладым, что мин алай не могу. Вот шул гына. Хәзер алабыз без 7-8 концерт айга. Хатын-кыз өчен 7-8 концертта һез түгел, Эльмира, син бит анда команда бар бит, аларны бит тирәгә эшләргә тырышасың. Аларга бит эш бирергә кирәк ул бит. Алар миңа ышандылар, таяндылар, миңа инде аларга эш биреп торырга кирәк, шуңа күрә. Син идея юкта, сеңлең балалар белән инде синең, әйме? Әйе. Гомумән менә узган интервьюда бик авыр моменттан соң идең, син абыегыз китеп барган иде, һәм әнинең хәле шактый авыр дигән идең. Бүген әнинең хәлләре ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Исән саулар самое главное. Үзегездә яшәп яталар. Авылда инде, әйе. Күченеп килмиләрме соң синең Юк янга? инде, авылда рәхәт бит. Үзем дә авылга кайтырым әле. Кай вакыт кайтасы килә. Теге шәһәрдән нитәсең, бераз арасың. Агызыгыда. Әйе, авылда бит инде бары тегенчектер тынычлык, саф һава, ничектер, кай вакыт менә авыл шәһәр баласы өчен теге ял итү генә. Әз генә перезагрузиться итәргә кайтасың шулай, кайтасы килә. Әмма дә ләкин вакыт юк. Барсам дугачлар таллыкта сайрыйлар безгә карап, барсам дугачлар шикелле без дә җырлыйбыз.
Вакыт юк, син бер интервьюда, белмим, актуаль микән, ул юк микән әйткән идең. Мин гастрольләр белән йөрмичән, өйдә җырлар гына язып утырсам да, үз көнемне үзем күрә алам дип. Нәрсәгә шуның хәтлек йөк алырга өстеңә алайса? Әллә инде хәзер җыр язуның кадере калмадымы? Әйтәм дә аннары беләсеңме, интервьюларда әйтәсең, әйе, менә ул моментта минем шундый фикер булган. Хәзерге моментта минем башкача фикер шушы ситуацияга карата. Кеше үзгәрә, кешенең вакыйгалар үзгәрә, аның белән булган событиялар үзгәртә. Бәлки мин 1 ел элек менә әйткән әйбергә син шул сорауларны бирсәң дә, мин бу ел башкача җавап бирергә магу. Шуңа күрә кеше үзгәрә. Менә бүгенге көндә минем шул хәтлек шулай ук башымда фикерләрем үзгәреп тора. Мин үземне сыным һаман. Булай эшли алырмын микән? Ярар, өйдә ятып карыймын, өйдә дә ята алмыйм мин. Белмим, мин үземне һаман таба алмыйм. Булай миңа ярамый, булай миңа ярамый. Ниндидер миңа теге золотой середина диләр бит. Табарга кирәк һаман. Мин һаман эзләнүдә, үземнең өстендә эшләүдә һаман үз-үземне аңлый алмыйм әле мин. Нәрсә миңа кирәк? Ул иҗат кешесе, үсештә булган кеше һәрвакыт шундый бит инде ул. Әйтәләр бит теге кризис үз-үзенә артык бик гашык булган кешеләрдә генә булмый. Беләсеңме, Лилия, мин соңгы вакытта нәрсә турында уйланып куйдым, миңа психолог кирәк. Психологка барып кайтасым килә. Чөнки бик күп сорауларым бар, үзем җавап бирә алмый торган. Миңа кирәк бер урыс психолог, который мине белми. Барып дөньяны астына китереп. Беләсем, чит илдә бит ул норма, бездә теге сразу ничектер теге, Юк, ул бездә дә норма. Менә миңа килгән бик күп артистлар сөйләгәннәре бар психолог белән эшләгәннәре турында. Ой, миңа кирәктер, чөнки әйтәм бит бик күп башымда сораулар. Үзем Ул сораулар нәрсә белән бәйле? Иҗат беләнме, балалар беләнме? Юк, гомумән Үзең беләнме? Да, шәхси тормышым белән дә ул бит тоже теге немало важно. Әлбәттә, баланс бит инде ул хатын-кызның. Әйе, шуңа күрә бит шундый этеп барасым килә. Менә барсам, аннары интервьюга чакырсаң сөйләрмен. Тынычланып кайткачымы? Юк, мин тыныч, әмма дә ләкин мен әйтәм бит. Сорауларга җавап табасың килә. Әйе, табасым килә. Һаман үз-үземне аңлый алмыйм мин теге нәрсә миңа кирәк. Күп концерт кирәк дим дә, күп концертны ала алмыйм. Әз концерт кирәк дим дә, әздә миңа ярамый. Өйдә ятасым килә дим дә, өйдә ятсам да ярамый миңа. Башлары әйләнә, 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 күрсәм күз карашың, телләрем әйләнә, башлары әйләнә, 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 күрсәм күз карашың, телләрем әйләнә. Синең менә шактый озак килсәң дә, бу уңыш сиңа гафу ит инде менә соңгы ничәдер елда, нәкъ менә тормышыңдагы шундый бик зур кризис гаиләң таркалганнан соң килде, әйме? Менә ул туп-тулы аншлаг заллар, хитлар, бер туктаусыз интернетта сатылган җырлар нәкъ менә шушы вакыйгалар белән бәйле булды. Ничек уйлыйсың, тамашачы сине шул ачылып китүе өчен якын китерде микән үзенә? Миңа калса шулай. Чөнки Эльмираның матур җырлары электә күп иде. Эльмира электән матур иде. Ябык идем мин. Мин бөтен кеше әйтә, син элек менә гел ябык идең. Менә үземне ябып куйдым, җырлыйм гына, мин бер нәрсә сөйләмим, бер нәрсә күрсәтмим. Халыкка алай теге халык аны сизә, энергетиканы сизә. Әйе, матур диләр, концертка килмиләр, әйе. Дөрес. Ә менә ачылгач алар минем эшке дөньямны күрделәрмесең, чөнки бик күп хатын минем белән үзләрен таныганнардыр бәлки. Таныды, әйе. Миндә дә шундый хәл бит, миндә дә шундый хәл дип бик күп хатын-кызлар язды. Беләсезме, Лилия, бик күп хатын-кызлар язды. Миндә дә шундый хәл, но мин китә алмыйм. Ә син молодец. Ә мин түзеп яшим. Менә алар үзләрендә көч тапмыйлар һәм ышана алмыйлар, үзләре генә йөреп чыга алырмын дип. Шуңа күрә кайбер хатын-кыз бит инде таяна ирләренә, алар сөйнде теге, шуңа күрә түзеп яшиләр. Миңа калса хатын-кыз инде хәзер безнең замана бит инде башка, хатын-кыз самодостаточный булырга тиеш. Әлбәттә. Нинди генә хәл булмаска мөмкин тормышта, ул аерылу гына түгел, бу бер көнлек дөнья. Әйе. Алла сакласын, әйме? Ул ирсез калса, ул менә булай үзен кулына алып, ничә аның баласы бар, ул аны күтәрергә тиеш. Аның шундый менә
подушка безопасности буларга тиеш дип уйлыйм. Дип уйлыйм да түгел, шулай буларга тиеш. Шулай кирәклеген инде тормыш күрсәтте. Кызганычка каршы. Бүген хатын-кыз хәзер гаилә учагында саклый, акчасын да эшли, карьерасын да төзи, бөтенсен бер юл эшләргә тиеш. Бөтенсен бер юл эшләр өчен каян көч ала Эльмира? Балаларымнан. Балалардан? Да, Алар мотивация? Мотивация. Әлбәттә. Мотивация. Балаларның турында сөйләшик. Синең инде алар укучылар, хәзер әйме? Әйе, икесе дә, ой, беләсеңме, Лили, Аллага шөкер, отстрелялась дип әйтәм соң, әйе. Бүгенге көндә хәзерге секундта торыр урыным бар. Йөрер машинам бар. Карьерам Аллага шөкер бар, никадәр булса да тамашачым бар. 2 балам бар. Әтиәниләрем исән сау, сеңелем караштырырга бар, помощницаларым бар. Нәрсә кирәк? Бер әйбәт иргенә кирәк. Бер әйбәт иргенә кирәк, ну, тоже вопрос. Кирәкме ул, юкмы тоже. Ну, белмим инде. Чөнки ир булгач, тагын бер бала өстәлә кебек минем өчен. Мен калса хәзер сүндереп киттеләр иратлар безнең тапшыруны. Смотря нинди ир бит әле, күбесе ирләр балалар, аларга да бик күп игътибар кирәк. Мин берәү генә, минем бит теге өйдә дә балаларым бар, минем сеңлем бар, әйтәм бит. Мин берәү генә, минем игътибар, мин үземә күп игътибар кирәк миңа, үземә дә. Шуңа күрә ирләргә килгәндә белмим, Аллаһ Тәгалә ничек насыйп итәр инде, булса булыр, булмаса. Җыламаячакмын точно. Алай аптырамын, булып карадым дисең инде. Булып карадым дисең. Юк, инде алар күп теге арттан йөрүчеләр. Нинди буларга тиеш ул гашык буларлык? Беләсеңме, Лилия, нинди буларга тиеш? Ул миннән бәләкәй кыз ясарга тиеш. Мин әлегә үземне ират кебек хис итәм. Шуңа күрә белмим, анда ир очрар микән мине җиңә торган, мине бәләкәй кыз ясый торган. Тормышны тарта торган, әйме? Ну, белмим инде. Миңа хәтта хәзер шундый ир очраса, әйтсә, анда счетны түлим дип, мәсәлән, әйме, мин үзем түлим, кирәкми дип, менә шундый әйберне ничек бетерергә үземдә, менә белмим мин. Яки машина каратырга да, анда мин уже бөтен әйберне беләм, мин уже машина буенча хәзер балансировка ясатырга кирәк, анда развал схождение ясатырга кирәк. Менә ул әйберне бит инде ират эшләргә тиеш, мәсәлән, әйме, мин уже даже әтигә дә кушмыйм ул эшне, үзем бөтен әйберне эшлим, бөтен әйберне беләм уже. Өйрәндем. Тормыш өйрәтте. Представляешь, миңа шундый ир очраса, әйтсә, әйдә мин синең машинаңны анда каратып кайтыйм әле, мин авызымны ачып просто да ладно, анда ир бармы дип әйтәчәкмен. Дияшәкмен. Мин шундый гына дәрәҗәгә җиттем, что мин шаккатачакмын. Менә шулай. Сиңа бик алай ничек дип әйтим инде. Запросларың зур да түгел икән ансы. Минем запрослар зур түгел, но мин беләсеңме, минем бар шунда, мин сорый алмыйм. Сорый алмыйсың. Мин бәлки сорасам, әйме, бәлки эшләп тә бирерләр иде аны. Мин шундый, үзе белеп эшләгәнне көтәсең. Лучше мин үзем кешене напрягать итмим дип, менә шундый йөри торган кыз инде мин. Шул. Может, менә шул мин шуңа да психолог кирәктер миңа. Әйе, бәлки менә шул мин үзем булганга мәшәкатьледер ул дөнья. Бәлки менә теге әз генә җибәрсәң, башкача булыр. Әлесен җибәргә куркасың инде хәзер. Нәрсәне кемне җибәргә? Тормышны әз генә дилбегәнерсең, хат итеп ябыштың бит инде, име тартасың. Ну, әйтәм бит психологка барга кирәк ничек. Каян гына вакытта бер сүз эшләргә кирәк, чөнки әйтәм бит, мин үзем дигән әйбер эшемдә бар. Син үз өстеңдә эшләвенең инде бик матур үрнәге, сиңа белән карап кына торасы килә. Шул әз генә эчке халәтне генә үзгәртеп җибәрәсе бар. Ой, минем белмим, аның белән авыр булыр ул миңа. Чөнки мин эштә менә утыра торган Эльмира бик горур. Ул шундый теге уже көчле. Ул әйтә, син молодец, ди миңа менә иртән торам, син молодец, син үзең булдырасың, ди ул миңа менә кызгыды. Турайда киттек, дөнья тартырга димме? Мин беләсеңме, ул шулай әйтә дә, аннары 5 минуттан соң мин утырып еларга могу. Ой, дип туйдым. Аннары 5 минуттан соң елыйм да, да мин могу. Хәзер эшлим дип, шуны эшләргә чыгып китәм. Кая ул развал схождениега барып кайтырга? Şeylerimle, gözlerimle
Sözlerimden, kuşlarımdan, yazlarımdan, nazlarımdan. Günlerimde, tünlerimde, uylarımda, hislerimde, bara senin bilen gene. Var aziz gözlerine, senin bilen olsar idem. Canım senin hislerimden, indi söz bilen eydim. Senden başka bu dünyada benim köngülüm yerdim. Canım senin hislerimden, indi söz bilen eydim. Senden başka bu dünyada benim köngülüm yerdim. Әлеге мизгилләрдә тапшыруыбызның генераль партнеры Омикрон клиникасын искә алсак та урынлы булыр. Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника заманча медицина җиһазлары. Күз күремен дәвалау бары тик 12,990 сумга һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Омикрон клиникасы Казанда, Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Рәхим итегез. Син менә кыз бала үстерәсең бит, әйме? Нинди кыйммәтләр сеңдерәсең? Әни буларак. Улыңа нинди кыйммәтләр сеңдерәсең? Беренчедән, алар минем икесе дә, Аллага шөкер, тәртипле балалар үсеп баралар. Чөнки үрнәк алалар дип уйлыйм инде үземнән, әйме? Бер әшәке сүз әйткәннәре юк. Хәзерге балаларны ишетәм, менә ничек кенә сөйләшмиләр әти-әниләре белән, әйме? Кай вакытны кемнеңдер балалары менә шул алып, әйме? Итәсе килә, но мин шаккатам, әти-әниләре бер сүз дә әйтмиләр. Теге сүгенеп басып торалар бәләки балалар, әйме? Авызына сугам сразу минеке белән әйтсәм, минем андый сүзне менә кай вакыт кайталар. Балалар, әни, анда шундый сүз әйттеләр, мәйтәм, нинди сүз? Мы не можем сказать, мәйтәм, әйтмәгез. Ул вообще нашәке сүз дип мәйтәм, әйтмәгез, кирәкми. Мәйтәм, үрнәк алмагыз. Шуңа күрә алар миннән үрнәк алып, минем сеңлем бик воспитанный кыз. Алар теге шундый тоже жесткийрак. Алардан үрнәк алып, Аллага шөкер. Нәрсә белән шөгыльләнә бүген балалар? Ясмина гимнастикага йөри. Ой, инде теге шпагат көндә кайтам. Әни, кара, вышт. Бу якка да утырып эштел, былай да утырып әйтәм, сындыра күрмә дип. Чөнки минем бәләкәй чактан хыялым бар үземнең шпагатка утырганны. Мин утыра алмадым. Ничек син утыра алмадың? Мин инде катканский утыра алмадым. Юк, минем менә бәләкәй чактан ук ничек кенә растягиваться итмәдем. Кем әйтсә дә сиңа ышанып булмый. Да, утыра алмадым дим, белмим, моны хәтлек орак. Син бит карате белән шөгыльләнеп, спортта булган. Ну, анда снаги теләсә кемне бәреп ятырган мира бит син. Шпагатка утыра алмадым инде. Минем хыялым бар, менә Ясмина утырсын дип утырдым алай, менә шуңа күрә бик сөендем. Камил инде ул безнең бераз ялкавыррак, монда не хочу, тегендә не хочу, школасына да теге нитеп йөри инде, теләмичә йөри, но йөрт теге куда деваться, мәйтәм, бөтенесе йөриләр, син дә йөрисең. Шуңа күрә ул бераз ялкавыррак, но спорт буенча плаваниегә бирәсе килә инде, әле пока тоже не юк менә. Аны бит инде заставлять итеп булмый. Не хочу гына диде инде, шуңа күрә бераз өйдә яткалы янса. Бирергә инде Алла берсе. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул аузу бираббил фалаку мин шарри ма халаку ва мин шарри хасикин иза вакаба ва мин шарри нафасати фил гукада ва мин шарри хаситин иза хасада. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул аузу бираббин нас, маликин нас, илахин нас, мин шарри васвасил хуннас, аллази ювасвису фи судрин нас минал джиннати ван нас. Җомга көннәрегез мәбәрәк булсын. Синең спортта шундый уңышларың да бар иде бит инде, әйме? Менә шул үҗәтлек бәлки спорттан килгәндер сиңа? Әллә әтиеңдән микән? Чыннан да, минем спорт буенча теге дипломнарым, грамоталарым күбрәк җырга караганда, хәзерге вакытка караганда да алар күп иде. Шушы спорт чыннан да ныгыта кешене. Теге соревнования ныгыта. Кайчан син 3нче урын алып кайтасың, синең әлбәттә 1нче буласың килә. Минем 3нче урыннар бик күп булды. Һәм минем гел менә өстемдә эшлидерим, 1нчене алам, 1нчене алам әйдәм бит. Хәтта каратеда 1нче урынга бардым, һәм бер балга инде күрәм, что мин калышасың. Әйе. 2нче урынга күчтем, һәм мин теге не рассчитала, һәм кызның борынын сындырдым бит инде. Шулай иттереп, шуннан соң җырлый башладым.
Вот. Ул дегенне инде гел сөйлим инде мин нәрсәдән җырлый башладым. Ай. Шуңа күрә җиңелдәргә яратмый идем. Балашағым йыллар ағымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый. Әтекәем синең бәләкәй кызым. Балашағым йыллар ағымында җилләр кебек сизелми узды. Синең янда мин һаман да сабый. Әтекәем синең бәләкәй кызым. Бүгенге вакытта, хәзерге минутта 15 ел, 16 ел буе сәхнәдә шушы исемне тоту, ул миңа калса шулай ук бик зур эш. Әлбәттә. Әле ул теге чыккан җырчылар 1-2 ел гына йөриләр дә, сикереп йөриләр, без йолдыз дип. Йолдыз. Әйе, вот 15-16 ел шулай исемне тотып бару, миңа калса Ел сайын нинди менә хит шуннан чыгару, соң- шуннан соң гына әйтергә кирәк, нинди уңышларга ирештең син. Әйе. Шулай дип уйлыйм. Хитлар ничек языла Эльмираның? Беләсеңме, менә синтезатор куйса, мин сиңа хәзер үк берәр нәрсә язып куя алам. Белмим, каян киләдер, белмим. Кай вакыт уйлыйм, Син күңелгә җырлап тора шулаймы? Белмим, миңа кай вакыт шундый тегене, как будто минем фәрештәләрем миңа колакка җырлап торалар, и үзеннән-үзе килеп чыга ул менә. Миңа как будто шулай тоела. Мин аны шулай сизәм. Алар как будто миңа җырлыйлар колакка. И мин шаккатым кай вакыт әйтәм, ни дим, Алла, ничек чыкты бу, менә ничек чыкты бит әле дип. Каян чыкты бу дип уйлыйм мин кай вакыт. Кай вакыт төшемдә керә шундый матур җырлар, только уянып онытам сразу. Юк, менә фәрештәләр дигән сүзең миңа калса ул дөрестер, чөнки менә апаң киткәннән соң бит синең иң беренче шундый моңлы җырың туаймы? Апаңның мәсәлән фәрештәсе килгәндер, әйме? Аннан соң абыең киткәннән соң шулай яңадан шашып иҗат итү процессы булды синдә. Бәлки шуннан да фәрештәләр килеп җырлыйдыр сиңа. Мин ышанам. Шунысы. Фәрештәләргә ышанам. Вообще, чөнки белмим, сизәм, үземдә сизәм аларны ничектер. Теге әйтәм, җыр буенча ничектер үземдә шулай уйланып куйдым. Чөнки кай вакыт утырам, чыкмый инде, Бераз теге, эй, Аллам, инде дип торсам, теге бераз теге төшенкелеккә бирсәм, сразу менә нәрсәдер була. Бәреп чыга, ташкын булып. Кошакларым җибәрәсем килми, сине бер минутка гына да бары синең бәйләнең бәхетле. Мин үземне тоям дөньяда, кошакларым җибәрәсем килми, сине бер минутка гына да бары синең бәйләнең бәхетле. Мин үземне тоям дөньяда. Синең менә якыннарың иң беренче тыңлаучы кем җырларны? Әллә инде син махсус кем өчендер ясаң, менә аңа җибәрәсең. Җыр язсаммы? Әйе. Кемгә җибәрәм? Белмим, минем сеңел минем белән яши. Аңа башта ул инде үзе дә теге тыңлап тора, нидә, ишек артында. Мәхәр чыккан, туганын. Нормально гына диде. Иң беренче инде сеңел ишетә, балалар ишетә. Балалар бик каты яраттылар, хаклысыз дигән җырны җырлап йөриләр. Прямо шаккаттым, шуңа күрә. Иң беренче бәя бирүче алар инде кем? Шулар кем минем янымда. Хаклысыз, аннан соң шут егет, соңга арада Минем җырым түгел. Синең репертуарда аңладым әле дә сүзләрне. Ләкин синең репертуарда шундай теге төрттерә торган, үчекли торган җырлар барлыкка килде. Нәрсә белән бәйле ул? Шуны аңладым. Мәхәббәт турында күп җырладым. Җырлый инде 90% җырым бар. Кызык түгел уже. Лилия. Шуннан да менә хаклысыз дигән җыр чыкты. Дөрес бит ул һәрбер кешенең үзенең хейтері бар. Ой, Лилия, хәзер кеше сүзенә карасаң, карап яшәсәң, яшисе дә юк.
Шын мәгънәсендә. Кеше сүзе кеше үтерә, шуңа күрә кеше сүзенә карамыйча, һәрбер кешегә үз юлы белән матур яшәп, рәхәт яшәргә насыйп булсын. Шуңа күрә беләсезме нәрсә дип әйтәләр? Менә кешедән ничек әйтәләр әле? Восхищаться итсәң, кешедән, менә мин синең матурлыгың, чәчләрең белән восхищаюсь. Оказывается, менә шулай әйтәләр, вселенная сиңа шундый чәчләр бирә башлый хәтта. Энергетика. Әгәр дә син көнләшеп яшәсәң, син гомер буе көнләшәчәксең, сиңа бер нәрсә дә бер кашанда булдыра алмаячаксың син. Кешедән менә мин Гөлназ Асаеваның моңыннан тыгын итәм, менә восхищаюсь, минем өчен шундый матур җырлый. Үземдән ничек булды җырлый башладым. Шуңа күрә гел көнләшмәскә кирәк. Менә кешедән плюслар гына күрә башласаң, шушы плюслар үзеңә дә килә. Шуңа күрә көнләшмәгез, дуслар. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яратам, көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам. Тапшыруыбызның тагын бер иганәчесе бар. ЦДМ йорт җиһазлары үзәге сезне уникаль акция белән сөендерә. Товарның киң ассортиментына 70%-ка кадәр ташламалар. Өегезне кулай бәядән яңартыгыз. Ашыгыгыз, товар саны шикләнгән. Центральный дом мебели йорт җиһазлары үзәге. Адресы Тукай урамы 115-нче йорт. Рәхим итегез. Тапшыруга күңелле мизгел өстәп, кунаклар хәзер бүләк белән килә башлады. Илмира да тотып утыра, инде тизрәк тапшырасы килә. Ездән артык үземнең язган җырларымны бүләк итәсем килә. ТНВ телеканалында миңа иң кызыклы биргән сорауга мин шушы флешканы бүләк итәчәкмен. Менә әлегедә байга сиңа да сокланган кешеләр әс түгел бит инде, алаймы? Мин иратлар турында әйтәм инде, игътибар турында. Гомумән әлеге игътибар күп була торып та, син әлегә белмим дисең анда кешене очратырмынмы, юктырмы? Ничек алай, Эльмира? Син күп язалардыр. Ой, белмим, каян номерымны табалар дигән. Заправка. Менә беләсеңме? Гел нишләптер гел трассада. Гел трассада танышам, алар хәтта мине танып та белмиләр. Просто менә вы мне понравились, вы красивая девушка, можете с вами познакомиться? А вообще сразу не катит, әйтә, мин сразу Мин белмим ничек миңа танышырга. Мин андай әйберләргә вообще против. Мәсәлән, менә әле генә әйдә бер сообщение укыйм. Менә каян тапкан кичәдән концертта булган кеше, каяндыр минем номерымны тапкан, исемнәрен әйтәм. Кичә әйттең, бар әйберемдә бар, бер иргенә кирәк инде дидең. Ну бит инде кызык өчен генә әйттем. Көлде бит халык, кызык бит инде. Хәерле көн, Эльмира. Дөрес бирделәрме миңа сезнең номерны? В 2 словах о себе бизнесмен, много знаю кого из вашего круга, Почему решил написать «хочу»? Беренчедән мине Сабантуйга чакырасы килә инде моның, әйме? Икенчедән бу миңа әйтә, просто познакомиться, не женат дигән. Менә Сабантуйга чакырасы булганда мин даже җавап бирмәячәкмен. Но мин анда әйберләргә не ведусь. Миңа ул әйбер кирәк түгел. Шуңа күрә минем арттан белмим, яртышар ел, берәр йөрсә, добиваться итеп, ул очракта гына мин ул кешегә игътибар итә алачакмын. А булай менә мин бизнесмен, минем акча күп. Юк, мин алай сатып алып булмый. Мин акчаны үземдә эшләргә өйрәндем инде дигән. Булмый сөенә. Шуңа күрә. Мин акчаны үземдә эшләргә өйрәндем инде, дисеңме? Әйтәм бит, акчаны үземдә эшлим мин. Миңа, наверное, вот күбрәк, зуррак хис кирәк. Менә, чтоб не сдавался кеше. Менә шундыйны менә мин ценю. Мин кырыштыр дигән идем, ул калай гына икән. Мин егеттер дигән идем, ул малай гына икән. Ышанырлык дигән идем, көлерлек кенә икән. Таянырлык дигән идем, йөрерлек кенә икән. Мин кояштыр дигән идем, ул бер ут кына икән. Шым кешедер дигән идем, син бер шут кына икән. Мин язмыштыр дигән идем, ул ялгыш кына икән. Мин бәхеттер дигән идем, син сагыш кына
Бүген нинди җырлар, нәрсә өстендә эшли һәм нәрсә турында хыяллана Эльмира? Кеше концерттан соң тагын шулай матур иттереп концертлар куясым килә. Тамашачы, бик күп тамашачы язды. Синең концерттан соң, ой, әйтәм бит, җылысы килә хәтта. Шундый теге рәхәтләнеп ял итеп кайттык. Шундый көчле энергия алдык, шундый прямо позитивный энергия алдык. Мин шундый сөенәм шундый әйбергә. Что мин халыкка ниндидер дә булса, хәзер шундый позитивный, уж дөньяда позитивный энергия бирүне шундый сөенәм. Бу теге бәхет яшьләр. Уф, все, Лилия, син вообще гипнозга кертәсең ахыры. Мин җыламыйм дигәнең бит. Юк, җыелганны бит инде чыгарга кирәк, куядыр. Просто дөньялар тыныч түгел бит, менә беләсезме, тегендә, монда, теге шуңа күрә шундый ниндидер тынычлык. Бирәсе килә. Әйе, без бит инде артист кеше. Бар тик позитив кына бүләк итәбез тамашачыга, шунда да теге концертный залларга нитеп шушы мине бик нитте, мен шуннан соң. Шуңа күрә кичә теге укыгач, шундый теге җыладым, хәзер дә җылап утырам. Что вот тамашачыга ниндидер дә булса, мин теге позитив кертәм. Үземнең бәләкәй йөрәгем белән. Шул. Бәләкәй булса да бик күп җыр сөя торган, бик күп мәхәббәт сөя торган синең йөрәгең. Тормышка булган мәхәббәт. Бик күп көч сөя торган. Моны кисерсез. Чатнап ябыша торган. Ужас. Все, я не знаю, синдә ниндидер әйбер бар, Лилия. Что-то синдә бар. Син эштән җыладым әйтәм. Неужели мин шундый вот бәләкәй кеше, шундый кешегә шулкатлык эмоция кертә алам икән? Шуңа күрә, әлбәттә, кай вакыт башыма керә, теге депрессиягә дә бирелеп аласың, җырлыйсы килми торган вакытларда бик каты башыма килә, аннары менә шуннан соң уйлыйсың, разве мин үземә шулай могу позволить, когда мин шушы менә дөньяга килгән, ниндидер дә булса да халык өчен позитив кертергә миңа ул миссияны үтәргә кирәк. Шуңа күрә дальше, лучше, больше, вперед кына алга. Вот шулай. Шундай алга мотивы белән әле сиңа бик узак, бик матур итеп сәхнәләрне дөрселкетеп эшләргә насыйп булсын. Исәнлек булсын. Исәнлек булсын, балаларың исән сау булсын, чөнки алар инде точно, алар мине нәрсә дип әйтәләр? Фәрештәләрем, алар минем көчем, алар минем мотиваторларым, шуңа күрә балаларым исән сау гына була күрсен. Гомумән балаларыбыз исән сау гына була күрсеннәр. Бала хәсрәте күрергә язмасын, Аллам сакласын. Һәр әнигә. Чөнки синең гаилә инде ул хәсрәтләрне икешәр тапкыр кичерде. Аллам сакласын, әйе. Шуңа күрә Тапкыр кичерде, урабыстан калганнары. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәккә йөне, өзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәлә үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Әмнә син әни буларак балаларны финанслау синең өстәме, әллә инде ярдәм тоясыңмы әтиләреннән? Бу сорауга белмим инде. Әйдә ничек бар шулай җавап бирим әле, чөнки мин алдарга яратмыйм. Без аерылганга 2 ел булды. Мин алимент дигән әйбергә дә бирмәдем. Минем өчен ул миңа кирәкми ул әйбер. Мин аннан просто миңа тимәсен, балаларга килгәндә финанс яктан бернинди ярдәм юк. 2 ел буе. Һәм балаларны алып китә әбиләре. Әйе, теге 2 атнага бер тапкыр алып китәләр. Балаларның күңелләре булып кайта. Миңа шул җитә. Финанс яктан ярдәм итәсе килмәгәч инде
ул миңа теге үш итептер бәлки. Демәк, аның просто возможности юк дип уйлыйм. Или сонда нокта куясың. Эшлей алмый, значит, аның просто может, юк, мен жәлләп тә куям кай вакыт. Мен әйтәм, ладно, Аллага шөкер, менә Аллаһ Тәгалә миңа бирә бит. Шундый дәрәҗәгә җитәргә язмасын, Аллам сакласын, сорый торган. Шуңа күрә Ялынмагыз. ялынмыйм, ялынмаячакмын да. Аллаһ исәнлек булсын, Аллаһ Тәгалә бирә ул. Қараңғы бөлмәдә оятын салмады, сөем дип әйтергә юк сүзләр калмады. Бирергә яктылык шәм уты тырыша, сүрелгән хисләрне кабызмас ялгыша. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышының той, сүнде күгемдә матур татлы сөю, калсын күңелдә безнең соңгы бию. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Толырак һәм актуаль мәгълүмат белән omicron.ru сайтында таныша аласыз. Бу сорау инде ошамас синең белән иҗатта булган кешеләргә, ләкин менә егетләрнең дә популярлыгы нәкъ менә синең иҗатыңның гөрләп киткән моменты белән туры килде шикелле. Маратныкы соңгы бию белән бәйле булды кебек миңа. Ләкин соңгы бию ул менә күренеп. Соңгы бию нәкъ шушы шау-шуда чыкты. Җыр икәне синең миңнән. Шул мәгънәсендә әйткәндә, соңгы бию безне икебезне дә күтәрде. Ул теге бер-беребезне популярлыктагы ничектер кемгә популярлыкны күбрәк өстәгән микән дип уйламыйм мин. Менә шушы җыр просто шул вакытта чыгарга тиеш булган һәм шул вакытта Марат белән җырланырга тиеш булган. Һәм икебезне дә шушы җыр күтәреп китте. Шул гына әйтә алам. Сез кабат аерым сольный артистлар. Әйе. Дуэтлар көтелмәй. Мин башка теге Керамудинов кебек нитәсем килми башка. Парлы җырчы буласым килми. Парлы җырчы буласым килми. Ама вообще гомумән парлы җырчылар теге. Нишләп? Белмим. Анда бүлеш, анда одеяло перетягивание башлана. Анда бары бер кеше китәргә тиеш, понимаешь? Әйе. Ә син анда үзең, всё. Синең анда бер уңышың да үзеңнеке. Әйе, бары бер уңышсызлыгың да. Ир белән хатын парлы булса, хатын кыз бары китәргә тиеш второй планга, и всё, син бетәсең уже. Менә мин үзем генә булдыра алам бит, миңа тагы. Кызлар белән дуэтта без сине бик еш күрәбез, димәк син конкуренциядан курыкмыйсың. Юк. Эльмир Сулейманов белән бик күп матур дуэтлар. Мин миңа тавышлары ошый икән, минем анда конкуренция, әйтәм, мин көлнәшмим. У меня нету этого. Миндә юк ул әйбер. Мин көлнәшмим һәм миңа шулай рәхәт яшәргә. Мин һәрберсен белән сокланам. Шуңа күрә мин Гүзәл Уразова белән сокланам, Илсия белән сокланам. Мин шаккатым, нинди көч, мин үзем белән бит ничек ул авыр. Аларда бит анда 10-15 көн концерт, шундый зур концертлар. Әле мин бер концерт кичә куйдым, мин Аллаһ шөкер, ничектер теге груз төште дип алар көндә куялар. Беләсең, ул бит ой, мин сокланам. Мин шаккатам, мин прямо шундый буласым килә. Алар кебек шундый көчле хатын буласым килә. Алар минем өчен үрнәк. Шуңа күрә һәммәбез дә шулай сокланып яшәсәк, барысыбыз да миңа калса яхшы булачак тормышта. Беләсең, нәрсә сөендерде синең концертта? Бик күп яшьләр сәхнәдә. Шулай ук менә мин белмәгән кешеләрне дә күрдем. Аннан соң мин теге Яндекс музыкаларда гына ишетеп тыңлап йөргән егетне беренче тапкыр синдә күрдем. Әйе. Һәм менә шундый яңаша, шундый яңа җил кебек, рәхәт җил кебек булды синең концертың. Киләчәктә дә шул юнәлештә калырга телисеңме? Әллә инде ниндидер үзгәрешләр булырмы? Юк, инде миңа эшләргә концертный программа өстендә.
Әмма дә ләкин инде үземнең команданы тотачакмын, алар минеке. Үзем өстемдә күбрәк сөйләвем, өстендә эшләргә кирәк, чөнки байлыкны күбрәк яңартырга кирәк. Мин, конечно, беләсем, Лилия, сценарий буенча сөйләргә яратмыйм, ятлаган текстны әйтергә яратмыйм. Мин менә ничек бар, үзем теге чыга минем ниләре сүзләр. Ну, бераз юмор да бар иде инде үзем. Мин үзем юморный кыз. Юмор белән бераз нада күбрәк эшләп алам. Әйе. Шул теге. Үзем алып барам бит мин концерт. Мин алып барышы яратмыйм, ничектер. Бу һәр кешенең үзүренә. Алып барышы булса җиңелрәк булыр иде үзеңә дә. Җиңелрәк булыр иде дә. Белмим, ничектер. Хәзер күбесе алып барышы юк бит. Эльмира әкрен генә йомгаклык тапшырыныймы, ләкин сине җырлатмыйча җибәрү дөрес түгел бит инде, җырчыны чакырып җырлатмыйча җибәрү. Менә бүген күңелеңдә нәрсә яңгырый, нәрсә җырлыйсың килә? Әйдә, рәхим итәсеңме? Әйдә, яңа җыр миңа калса ул бик актуаль тамашачылар өчен. Әйбәт дисәгез дә безне хаклысыз сез, начар дисәгез дә безне хаклысыз. Әйбәт дисәгез дә хаклы, начар дисәгез дә хаклы, әүлиясың җирдә кайсыбыз. Әйбәт дисәгез дә хаклы, начар дисәгез дә хаклы, әүлиясың җирдә кайсыбыз. Эльмира, рәхмәт сиңа бүгенге матур очрашу өчен. Бик рәхәт синең белән сөйләшү, бик рәхәт синең җырларыңны тыңлау. Киләчәктә дә дәвамлы булсын иҗатың, бәхетле булсын тормышың дигән теләктә. Рәхмәт, Лилия. Бүгенгә без синең белән Мин бүген саубуллашабыз. психологта булган кебек булып кайтам походу. Җылаттың, чыгардың беразны эмоцияларны. Рәхмәт сиңа үзеңә дә. Алла бирсә, тагын да зуррак үсешләр белән, җиңүләр белән, хитлар белән, эмоциялар белән, Алла бирсә, тагын да ТНВ телеканалында очрашырга насыйп булсын. Үзегезгә дә рәхмәт, ТНВ каналына да бик зур рәхмәт. Безне инде тамашачы белән тагын да якынлаштыралар. Бөтен җирдә карыйлар. Иң зур төп каналыбыз бит инде ул безнең. Шуңа күрә рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Кадерле тамашачыбыз, әлеге бер сәгатегезне нәкъ менә безнең иҗат төркеме белән уздыруыгыз өчен рәхмәтебезне белдереп, без сөйләшергә вакыт тапшыруы бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Тормышны һәм үзегезне яратып яшәгез, исән, имин булыгыз.